Таң алдыннан біреу жырлап узды, туған аулын зурлап күйін сызды, үзәкләрне үзді, бәгырләрне тілді, бар дөньяны сихри мұңға күмді. Әтрәш, әтрәш, синен йырак киткәч, саф яшьлегем исләремә төшкәч, чит җирләрдә калмам, сине оныта алмам, мин бит сагынуга түз алмам. Туган җирем, синдә туып үскән, ул кызларың читләргә сибелгән, язмыш шулай куша, юллар алга дәшә, кем соң туйган үз туган иленнән. Әтрәш, әтрәш, минем синдә калды, хәтирәләремнең иң яктысы. Изге туфрагыңда ялан тәпи иргән, һаман эзләремне син саклыйсың. Һаман эзләремне син саклыйсың.